Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без зур Ширкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Хәбибуллов Илгиз Хафиз улына юллыйбыз. 6 октябрь көнне ул үзенең 45 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылады. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Зөлфия, кызы Зарина, улы Саид, кайнатасы Рамил, кайнанасы Рузания, Марат, Эльмира, Джамиля, Салават, Дамир, Гөлнара, Айнур һәм Азатик котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1977 елның 6 октябрендә дөньяга иң кадерле кешебез аваз салган. Бар гомере зур Ширкли авылы белән бәйләп, матур гаиләсендә ул яратылган тормыш иптәше, чын хуҗа, бик кадерле әти, итагатьле ул, сөекле кияү, бик мәрхәмәтле кардәш булып гомер кичерә. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган ират. Мин синең яныңда үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач, гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчә диләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, Илгиз гомере буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа мең рәхмәтле, чөнки гомеремне бизәге, балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Кадерлем, рөхсәт ит юбилеең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр, Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Син минем бәхет чәчәгем, син кыю бөркеткәем. Син миңа күктән язылган иң олы бәхеткәем. Әтиебез бүген каршылый, бик матур туган көнен. Мин килдем бу галәмгә дип көчле елаган көнен. Котларга бирсәң рөхсәтне теләр идек теләкләр. Чакырсаң туган көнеңә илтәр идек бүләкләр. Иң мөһиме бәхетле бул, саулык булса җитә ул. Исәнлек, уңыш эчендә яшә, бездән теләк шул. Кадерле, яраткан киявебез, сөекле туганыбыз. Без сине нык хөрмәт итәбез һәм яратабыз. Туган көнеңдә сиңа мәңге яшь булып, саулыгыңнан аерылмыйча яшәвеңне телибез. Гомерең матур үссен, бел, ни генә булмасын, без һәр вакыт сиңа ярдәмгә килергә хәзер. Кадерле без, бәйрәм бүген, көзләр килде дөньяга. Шушы матур көз айында син тугансың җиһанга. Азмы күпме вакыт узган, олыгаеп өлгердең. Әкрен генә гомереңнең көзләренә син кирдең. Бәхетләрең байтак булсын, тормышың торсын шаулап. Котлап туган көнең белән куйдык без җырлар сайлап. Мактар өчен сине әле сүзләребез дә җитмәс. Сиңа булган хөрмәтебез бер кайчан да ул бетмәс. Кадерле Илгиз Хафизович, яраткан тормыш иптәшегез, юбилеегыз хөрмәтенә матур җыр да бары тик сезгә генә дип сайлаган. Әйдәгез, бергәләп тыңлыйк аны. Алтаңнарның сүйін орын сиңа бүләк итәм туган көнеңдә. Сөйіп үтсен гомер юлың, нур балкысын һәр чак йөзеңдә. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели
Бүген шешке бүләк итмим сиңа, бүләк итәм жаным жылысын. Бәхетләрнең юллар алып килсен, синең өчен иң алысын. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Күңелеңдә һәр чак язлар булсын, чәчәк атсын сөйгелләрең. Туган көнең котлы булсын синең, гел шатлыкта үтсен көннәрең. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Туган көнеңә шушы җырын сиңа бүләгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем. Ак бәхеттән торсын тормыш юлың, шуны тели бүген йөрәгем.